Марат КВН командасы. Қаршы алабыз. Марат КВН командасы өзінің шығышын көптен түгілгіне шыққан 16-шы FIFA-ға бағышлый. Онда да қазір қызлар командасы бар. Так, стоп! Нәрсе бұл, нені футбол? Футбол ерлер ойыны. Марат, сіз өзіңіз бірінші башладыңыз. Аңламадым. Міне қора. Яра, болды енді бір тапқыр. Бұл кім? Бұл менің яңа егітім, Игорь. Игорь, я прошу прощения. У нас как бы выступление, вы идите. Нәрсе айтты ол? Моторым ана теңінде бар әлі. Ярар. Бұл нендей балалар? Барығыз, кетігіз балалар. Рахмет бек зор. Білесің келсе, біз футбол темасына. Нәрсе? Білесің келсе, біз футбол темасына әзірленіп келдік. Менә мен кеше 4 бұзауны сарайға кірттім. Ах, сен зюба. Акинфеев, Смольников, Березутский, Игнашевич, Камбаров, Денисов, Широков, Шатов, Кокорин. Я Алла, кекір аяқларын түзетсен ярайды. Я Алла, бұтан бір нәрсе сұрамайым. Молодец. Я хочу найти сама себя. Я хочу разобраться, в чем дело. Помоги мне. Марат, что происходит? Светлана, успокойся, скоро все закончится. Ярар аңлашылды команда. Кім сіздің вратарь? Акинфеев. Ненде Акинфеев? Игорь. Мен мұнда. Так, Игорь, идет. Барығыз, кеттігіз. Қызлар, аңнағыз, футбол, ол қызларныкі түгіл. Ғұмымен Рәсей бойынша етсең де, ол біздікі түгіл. Шоң көрейдегіз қызлар, жиылдық. Марат КВН командасы, башлық! Тоғын бір тапқыр, сәлем дұслар. Әйдәгіз енді башлық көз алдына кетірігіз түнлі орыс ғайласында болған хәл. Так, Ярослав, сколько это может продолжаться? Сделай уже что-нибудь! Я туда не пойду. В смысле ты туда не пойдешь? Сейчас опять начнется. О, көрші келді. Кірайдайда бейебіз. Чак-чак ашисың мы? Кстати, будешь чак-чак? Так, убери! Ярослав, будь мужиком! Ладно. О, көрші кірді! И что? Ертегі никах оқытамыз. Исәмсіз, менің исемім Рушания, һәм мені бір кім дә білмей. Исәнмісіз, менің исімім Хафиз, мені де бір кіші де білмей. Мен Руслан, мені де бір кіші де білмей. Сойлауларда қатнашқан қалған 3 кандидат. Оларны урамда бір кімде танымай. Дуслар, оларның исемләрен исегездә калдырыгыз. Билгелдеева Рушания, Миргалимов Хафиз, Юсупов Рүстәм. Тоқтағыз әлі, мен Рүстәм түгіл, мен Руслан. Менә, Рүстәм булсаң танырлар иде.
Сүз алдына китерегез, бабай 1 еллык пенсиясын җыеп, әбине ресторанга алып барырга булды. А? Исәнмесез? Исәнмесез? Кызганычка каршы безнең буш өстәлләр юк. Ярар, кайгырма, мин хәзер сөйләшәм. Бәлки безгә бер урын табылыр. Тәти кулыңны. Вот, молодец. Рәхим итегез, утырыгыз. Мә улым, мехрибанлы бала булып үскәнме? Мәдинә, нәрсә телисең, шуны сайла. Менә миңа менә Ярар, моны һәм менә алып килегез. аңладым. Ә сез нәрсә ашыйсыз? Юк, кирәк түгел, мин уразада. Аңладым. Берничә минуттан алып килермен. Мәдинә, без көткән вакытта ярыймы сине салмак биюгә чакырырга? Ярар инде. Мәдинә, бәлки бүген миндә генә кунырбыз. Юк инде. Верандада суык бит. Исеңдәме, без синең белән беренче тапкыр ничек күрештек? Әйе, без синең белән бергә көтү каршыларга бардык. Синең сыерың, минем үгезем, Мәдинә, мин сине монда тәккә генә алып килмәдем. Мәдинә, мин уйладым да, син миңа саласыңмы? Мәдинә! Чыгышыгыбызга нокта куяр өчен без актуаль темага клип төшердек. Экранга игътибар. Көтүдә сарыклар әзәйгән, көтүче киткән, мин бит моңа җавапны беләм. Алда Корбан бәйрәм. Бәйрәм, бәйрәм, бәйрәм. Бәйрәм, бәйрәм, бәйрәм. Хөрмәтле дуслар, тиздән 5 октябрь көнне укытучылар көне булачак. Без инде педагогия институтыннан булгач, үзебез теләгән бүләкләр списогын әзерләдек. Гран-при. Рәхмәт. Как дела? Альхамдулилла. Лавка моя давала полна добра. На, выбирай.